Шаулыда тонировкаланған пыялалы машиналар автоинспекторларының иқтибарын әләкті. Шәһәрдә махсус рейдлар уза. Бірнеше экипаж Тынычлык проспектындағы уют кафесі тоқталышынан ерақ түгіл күйзе отырды. Рейд нәтижелері турында келесі сюжетта. Тынычлык проспектында хәрәкәт бер кайчаны тукталмый диярлек. Эш көне озагына кадәр тагын берничә сәгать вакыт бар, ә машиналар шактый күп йөри. Автоинспекторларга карап пыялалы автомобильне күреп кенә калмыйча, аны туктатырга да өлгерергә кирәк. Шәһәрдә тонировка яратучылар аз түгел. Әйтик, бу шоферны беренче тапкыр гына туктатмыйлар. Комфортно ездить, считаю. Солнце не видишь, все нормально, все тебя не видят, считаю. Тонировка өчен 500 сум күләмендә штраф каралган, ә кагыйдәне кабат бозган өчен җәза катгыйрак. При повторном совершении данного административного правонарушения. Әлеге административ хокук бозу кабатланган очракта машина йөртүчене закон нигезендә административ җаваплылыкка тарту каралган, ягъни полиция хезмәткәрләренең законлы таләбен үтәмәү буларак бәяләнә. Башкача әйткәндә, 2000 сумнан алып 4000 сумга кадәр штраф яки 15 тәүлеккә административ җәза бирелә яки мәҗбүри эшләргә билгеләнә. Рейд барышында автоинспекторлары махсус прибор ярдәмендә урында пыялаларның яктылык үткәрүчәнлеген тикшерде. ЮХИДИда аңлатуларынча, алынмалы пәрдәләре дә тонировкага тиңләштерелә. Когда солнце светит, поставил, и мухи, и комары не залетают. Это не тонировка, это как дополнительная маскировка, так сказать, от солнца, либо от пыли, от грязи. Оно нормально, у меня видно и всех. Ну, то есть не сильная тонировка? Да. Рейд вакытында 20дән артык машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылды. Шуларның берсе кагыйдәне кабат бозган өчен. Азилә Батырханова, Елена Камалова, Татарстан яңалыклары, Чаллы шәһәре.